Үлем ишекне жеңел генә этеп җибәрүе булды, теге ачылып китте. Ерак бүлмәдән төшкән сыйык яктылыкны санамаганда, өй эче дөм караңгы иде. Үлем җиңел сулап куйды. Ниһаять бу юлы ул үз эшен башкарып чыгачак. Идәннән шуып кына атлап карават янына килде. «Соңга калдың», диде кемдер аның арт ягында. Үлем борылып карады. Ул алып китәсе карчык бәйрәмчә киенеп креслода утыра иде. «Нишләп утырасың? Бөтен кеше йоклаганда», диде Үлем. Әби елмаеп куйды. «Сине көттем. Кунакны урын җирдә аунап каршы алмыйлар бит инде». «Көттең?» дип ачулы ысылдады Үлем. «Мин синең артыңнан ай буена йөрим бит инде. Ничә килмә, өйдә юксың. Бетмәде концертың, театрларың, бер көн тиле кебек таңга хәтле утырдым сине көтеп. Син шул яшеңдә кәеф сафа корып табында утыргансың. Шул яшеңдә ничек уялмыйсың син, Оят. Тик бармый кала алмадым. Дус хатынны искә алу кичәсе иде. Бик күңелле утырдык. Яшь якларны искә алдык. Дога кылып утырасы чагыгызда сез көлешеп утырдыгызмы? Көлешеп тә алдык. Елаганны яратмый иде ул мәрхүмкәем. Икенчедән, елаганнан бит тиресе бозыла. Бөтен планны бозасың. Син аннан бик нык кәефең бозылып кайтырга тиеш идең. Аннан караватыңа сузылып ятырга тиеш идең. Мин килеп сине теге дөньяга озатырга тиеш идем. Мин көттем, борчылып беттем. Син шул вакытта күңел ачып йөрөймеш. Ничек була инде бу? Ярый, гафу ит инде, диде карчык. Синең аркада графигым бозылып бетте. Минем дә нервым тоштан түгел бит. Аңлау кирәктер. Шәй эчәбезме? Нәрсә? Шәй димен. Мәтрүшкәләп, үзем җыйган идем. Әйдә, тәмлүшкәләрем дә бар. Сыйлыйм әле үзеңне. Әллә чак кына коньяк та ятабызмы? Зря шәп нервларны тынычландыра. Бик бетеренмәсен булай. Юк инде, мин бит эштә. Ташла әле шул сүзеңне. Эштә, шул кадәрле чапмасаң. Син үзеңне көзгедә күргәнең бармы? Кыяфәтең бик йончу. Үзеңне саклау кирәк инде бераз. Алай ярамый. Әби сөйләнә чынаяк шәй, аның өстенә тагын ниндидер сыйык чагызды. Үзе һаман: «Массажга барып кил, сөякләреңне таратып җибәрерләр, рәхәтләнеп китәрсең», дип сөйләнде. «Кара әле, син бер кайда ашыкмыйсыңмы?» Башына коньяк бергән Үлем: «Иртәгә кадәр вакытым бар барлыкка», дип мыгырданды. «Әйдә, клубка барып кайтабыз», диде әби. Таң атканда, чак аякларын сөйрәп, бу икәү кайтып, икесе ике креслога аудылар. Күптән булай бигән юк иде, диде әби. Шәп булды бу. Ну арытый. Ярый, үлгәч тә ял итәргә өлгерермен әле. Бит. Булмады инде. Әпәт соңга калдырдың син мине, диде Үлем. Тагын графигым бозыла. Киттем мин. Мине көтеп ятучы тәртиплерәкләр янына киттем. Үлем көч хәл белән урыннан торып, ишеккә табан атлады. Көзгә янында туктап карап плашын рәтләде. Кичә онытып калдырган чалгысын иңенә салды да борылып: «Клуб эшләгән көнне тагын килермен әле. Минсез китмә», диде.